Көрәшчеләр өчен Сабан туй ул инде әлбәттә иң көтеп алынган бәйрәмнәрнең берседер. Бер безнең Булат Мусин, Дебетик, Динар Каримуллин дигән егетләр, Ринас Каримуллиннар менә аларны бүген дә чишендереп футболкалар салдырып көрәшсәң, алар менә көрәшче үрнәге дигән исемне җиртә алыр иде. Шулай да менә вакытның кыска булуы көрәшнең бар матурлыгын ачып бирә аламы? Тәкә безнең кояш символы, башлангыч символы булып торган. Аннан соң мин бер мәгълүматкә тап булган идем. Кайсы бер көрәшчеләр бер атна эчендә үзләренең авырлыкларын 10 килограммга кадәр киметә алалар дип. Бу дөреслеккә туры киләме? Иң көчле батырларны сайлап алабыз. Теге брендикләп, кем килә теләгән кешене чакыра алмыйбыз. Әлбәттә инде үпкәләүчеләр дә бар. Кайбер көрәшчеләр менә үзләренә игътибар итмиләр, нәкъ менә шушы социаль яктан Эш алып барылмый. Эш алып барылмый гомумән көрәшчеләр тарафыннан. Сез, без яисә Мөхәммәд Әмин генә алып барып көрәшне үстерәбез дип кычкыра алмый. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Татарстан 24 каналында турыдан-туры эфирда мәдәни агарту тапшыруы. Барыгызга да матур һәм уңышлы көн теләп, сезне сәламлыйм мин, Гөлүсә Сыңгатуллина. Шушы көннәрдә Казаныбызны гөрләтеп Сабан туй бәйрәме үтте. Бәйрәмнең төп бизәге ул әлбәттә көрәш. Бүгенге әңгәмәбез дә милли казанышыбыз, милли горурлыгыбыз көрәш хакында булыр. Тапшыруыбызның кунагы исә атаклы көрәшче Манзара проектының җитәкчесе Айдар Шәймәрданов. Хәерле көн, исәнмесез? Хәерле көн, Гөлүсә, хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар, дуслар, көрәш яратучылар. Сезне күрүебезгә без бик шатбыз, рәхмәт килгәнегез өчен. Сезгә дә бик зур рәхмәт, Гөлүсә. Әле безне туры эфирда да бик күп кешеләр карый дип беләм, чөнки бүгенге көндә егетләргә, кызларга, көрәшчеләргә әйтеп куйдым. Күздә алмый карап утырыгыз, чөнки без бик сөйкемле Гөлүсә туташ белән әңгәмә булачак дип, шуңа күрә карарлар дип ышанып калабыз. Аларга кайнар сәлам. Әйе. Хөрмәтле телевизор караучылар, сез дә безнең әңгәмәбезгә кушыла аласыз. Тапшыруыбызның кунагына сорауларыгыз булса, безгә шалтыратыгыз. Студиябыз телефоны 511 99 66 һәм төбәкләр өчен түләүсез номер 8800 532 55. Айдар әфәнде, әңгәмәбезгә күчкәнче, әйдәгез әле башта сюжет карап үтик. Ул инде сезнең хакта, эшчәнлегегез турында булыр. Игътибар экранга. Журналист, продюсер, көрәшче, милли көрәш буенча Манзара турнирын оештыручы Айдар Шәймәрданов Татарстанның Әгерҗе районында укытучылар гаиләсендә дөньяга килә. Мәктәптә уку дәверендә иҗат юнәлешен сайлый. Ялкын, Сабан туй, Ватаным Татарстан кебек газета, журналлар белән хезмәттәшлек итә. Алтын каләм яшь журналистлар бәйгесендә катнашып, 2нче урынны яулый. Бу бәйгедә җиңүен Айдар үзе журналистика дөньясына бер трамплин дип атый. Чөнки шуннан соң ул КДУның журфагына укырга керергә карар кыла. Аннары инде корреспондент, мөхәррир булып та эшли. Спорт тапшырулары алып бара. Айдарның беренчел шөгыле иҗат булса, күңел түрендә спортка карата да мәхәббәт тәрбияләнә. Югыйсә аның көрәш белән мавыгуы, турнир оештырырлык дәрәҗәгә җитүен ничек аңлатасың? Сүз әлбәттә Манзара турында. Ул концерт номерлары көрәш ярышлары белән үрелеп баручы республикабыздагы бердән-бер тамаша. Айдар үзе спорт мастеры кандидаты, күп санлы көрәш ярышлары батыры. Тапшыруыбызның бүгенге кунагы менә шундый киң кырлы дип белерсез. Көрәшчеләр өчен Сабан туй ул инде әлбәттә иң көтеп алынган бәйрәмнәрнең берседер. Милли бәйрәмебезнең мәйданында батыр исеменә лаек булу ул инде аеруча да кадерле кебек. Шулай бит? Әлбәттә, Гөлүсә, шуны әйтеп узарга кирәк. Нинди генә чыр кешесен алып карама, аларның күңел түрендә ничә тәкә аткан, ничә автомобиль аткан, нинди Сабан туйны җиңә алган. Менә бу аларның төп горурлыкларының берсе, ләкин һәрберсе дә иң беренче җиңүләрне искә ала. Әйтик, безнең түрәләребез, җитәкчеләребез дә һәммәсе дә дип әйтерлек, спорт юнәлешендә булмастан, кайсы башка яктан үзләрен таныткан нәкъ менә спортчы, көрәш, Сабан туй батыры буларак. Менә быелгы Сабан туйларыбызны ничек бәяләр идегез? Көрәштән канәгать калдыгызмы? Сезнең өчен ниндидер көтелмәгән бәлки җиңүчеләр булгандыр? Җиңүчеләр әлбәттә хәйрания, бик күп җиңүчеләр алмашында нәкъ менә Казанда. Әйтик, Лебяжье дип җиртәбез Аккош күлендәге Сабан туйда Булат Мусин әле аның шушы яшенә җитеп бер тапкырда Казан Сабан туйын җиңгәне булмаган. Хәтта ки ул инде әлләнчә тапкыр безнең дөнья чемпионы булса да, менә бу аның беренче зур җиңүе нәкъ менә Казан Сабан туйында.
Шулай ук әйтеп узарга кирәк, Манзара батыры, шуларның берсе мин сөенәм, Ринат Дәүләтшин дигән егетебез, ул инде Идел буенда узган, шушы Мирный бистәсендә узган Сабан туенда җиңүче калды. Бу да аның беренче җиңүе дип әйтергә кирәк, чөнки Ринат бик зур җәрәхәтләр алып көрәштән китеп торды. Шуңа да карамастан кире кайталды һәм менә кайтты, нәкъ менә җиңүче буларак. Минем фикерем буенча, аларны яңадан көрәшкә тартып китерү безнең Манзара проектында да каралган, киткән көрәшчеләрне, танылган көрәшчеләрне. Шуңа күрә мин сөендем чыннан да. Инде Дәрвишләр бистәсендә безнең Айрат дигән егетебез калды. Ул шулай ук күп кенә чемпионнарны, җиңүчеләрне откан һәм шактый зур җиңү аның өчен. Тагын безнең коммерция турнирлары, коммерция сабан туйлары булган, анда инде калган Илшат Идиятов. Ул үзе әйтүе буенча, менә бүгенге көндә аңа 39 яшь. 39 яшенә дә карамастан, ул беренче тапкыр гомерендә автомобиль откан. Менә бит, батырлар рәтендә. Сез бит инде үзегездә көрәшче кеше. Менә сезнең спортка килгән елларыгыз белән бүгенге көнне чагыштырып карасак, монда кискен аерма бар дип әйтеп буламы? Кискен аерма философиясында, фәлсәфәсендә үзгәрмәде. Көндәшеңне күтәреп алып, аркасына салу. Ләкин инде теге этик, эстетик яктан ул бик каты үзгәреш кичерде. Иң беренче чиратта инде киемнәр барлыкка килде. Ләкин аның үзенең дә минуслары бар, ни өчен дигәндә, бүгенге көндә көрәшчеләр үзләренең физик халәтенә әзрәк игътибар итә, элегрәк шәрәтән белән көрәшкән булсалар, анда җегетләр җанып торган физик мускуллары күрсәтә торган шундый халәттә булса, хәзерге көндә кием киеп куйдылар да, бер безнең Булат Мусин дип әйтик, Динар Каримуллин дигән егетләр, Ринас Каримуллиннар, менә аларны бүген дә шишендереп футболкалар салдырып көрәшсәң, алар менә көрәшче үрнәге дигән исемне җиртә алыр иде. Көрәш элегрәк узынрак барган, менә бабайлар, әтиләр көрәшкән заманда 2 сәгать карап тора идек дип. Ләкин безгә видео язмаларында күрсәттеләр. Мин бүгенге көндә көрәш кызыграк дип әйтәм. Хәтта ки Динамика бардыр, шулай. Динамика да бар, ләкин анда үзенең фәлсәфәсе була. Көрәшчеләр ниндидер бер алымы булган һәрбер көрәшченең, алар индивидуальный шәхес буларак үзләрен тәрбияли алган. Бүгенге көндә инде күбрәк көчкә, алымнар бер төрлерәк дип әйтик. Ул вакытта менә шу 2 сәгать җиргән вакытта да бер тамашачы таралмыйча карап торган көрәшне. Бу инде үзенә күрә барыбер ниндидер горурлык хисе булган дип әйтергә кирәк батырларга карата. Батырлар ул вакытта номер 1 дип әйтик русча булган. Бүгенге көндә әлбәттә инде көрәш күпкә кызыграк, ул матуррак. Төс кыяфәт ягыннан да көрәшчеләр нәкъ менә теге интернет чаралары булгачтан үзләрен алгарак алып барырга тырыша. Элек инде алай әллә нәрсә игътибар итмәгән булсалар да, бүгенге көндә көрәш үсешенә бишле куярга булыр иде. Шулай да менә вакытның кыска булуы, көрәшнең бар матурлыгын ачып бирә аламы? Кыскалыкта осталык диләр бит. Кыскалыкта осталык булгачтан көрәшчеләргә менә бирелә 4 минут вакыт. Шул вакыт аралыгында көрәшче үзенең барлык менә айлар буе хәзерләнгән әзерлеген күрсәтә ала. Әгәр дә инде аны теге вакыт сузып, булай да әле ул сузыла безнең кызганычка каршы. 4 минутлык көрәш ярышлар 10-20 минут көрәшергә мөмкиннәр. Менә мин үзем моңа каршы тамашачыны ялыктырмаска кирәк. Хәзер безнең информация көчле, бөтен бер тиз бара һәм анда әле син ниндидер сүлпән спорт телен кертеп җибәрсәң, миңа калса, бу шулай ук бик уңышлы түгел. Көрәш тиз була, ул чиста алымны 3 секундта, 1 секунд эчендә ясый алалар. Димәк бит инде мөмкинлек бар. Шуңа күрә бүгенге көндә яхшы юнәлеш. Аннан соң бит инде бүгенге көндә бүләктә дә үзгәрешләр бар. Шулай да инде төп бүләк тәкә үзгәрешсез кала. Менә ни өчен төп батырга нәкъ менә тәкә бирелә? Теге тарихка күз салсак инде, ул безнең көрәш федерациясының да, Татарстан көрәш федерациясының эмблемасында тора. Тәкә инде ул мөселман продукты дип әйтик инде, ул үзенең тәм ягыннан да үзгәреш кичерми, әйтик, теге дуңгы, сыер итләре кебек, аның үзенең химик үзенчәлекләре бар. Хәләл дип әйтик инде. Шул яктан карасак та, икенче яктан ул тәкә безнең кояш символы, башлангыч символы булып торган. Шуңа күрә көрәшчеләргә шундый бүләк бирү, ул әлбәттә инде тарихка күз салсак, шушы юнәлешне күз алдына тоткандыр. Безнең пәйгамбәребез дә хәтта ки көрәш белән шөгыльләнгән. Ул аның Рукана дигән көндәше булган. Һәм менә нәкъ менә көрәш аның бер сөннәте булган. Димәк инде бу безнең борынгыдан килә торган бер юнәлеш һәм тәкә шуның бер
компоненты дип әйтегендә. Бүләкләргә килгәндә, шуннан да хәзерге көндә машиналар куялар, зур күләмле акчалар куялар. Миңа калса, бу начар түгел, ләкин теге без команда шул футболистларны күрсәтәбез, хоккеистларны күрсәтәбез. Ләкин бүгенге көндә көрәш бит ул минималь акчалар таләп итә торган шөгыльләнергә спорт төре. Хоккейда форма аласың килсә, менә шуны мин инде еллар аңлатырга тырышам. Анда кичкенә чактан ук форма кирәк. Анда меңләгән, дистәләгән, меңләгән формалар, һәрвакыт нидер ярышларда катнашырга кирәк. Акча түләп катнашасың күбесендә, вступительный взнослар белән. Шуңа күрә көрәш бүгенге көндә безгә Татарстан Республикасы да, Россия да мөмкинлекләр тудыра бер дигән. Шуңа күрә моннан файдаланырга кирәк. Теге кирәклекнең асылын инде финанс ягы белән дә ныгытырга кирәк дип саныйм. Көрәшчеләр дә бит алар бүгенге көндә көрәшәләр дә, иртәгә аларны онытырга да мөмкиннәр. Игра должна стоить свечтиләр бу очракта. Ondan соң бит инде элегрәк безнең төп батырларыбыз республикабызның авылларыннан, районнарыннан чыга дигән күзаллау бар иде. Менә хәзерге вакытта да бу шулаймы? Бүгенге көндә әлбәттә районнан чыгып, көрәш сарайларына, Казан спорт залларына килеп, яисә Яршаллы булмасын, Әлмәт булмасын, шундый зур мөмкинлекләр тудырган инфраструктурага бай булган шәһәрләргә килеп шөгыльләнгән егетләр шактый. Ләкин менә соңгы арада безнең бик көчле үсеш кичерә Акбарс көрәш сарае дип әйтик. Анда безнең нәкъ менә Казаннан тәрбияләнгән егетләр дә бик күп. Анда инде Фәрис Сәгудин Шәйхетдинов дигән, Айрат Гайнетдинов дигән кешеләребез шушы көрәш үсешенә үзләренең эшләрен кертә, бик күп ярышлар уздыра, премиялар түләп тора, ярышларга көрәшчеләрне җибәрә. Бүгенге көндә Казан әйләнде безнең нәкъ менә көрәш үзәгенә. Әлбәттә инде районнарда күп, әйтик шул ук Теләче, Кукмара, менә бик зур алдынгы урынга чыкты. Теләчедән күчеп килгәчтен Улаеш районы командасы бик көчле команда тупладылар һәм бүгенге көндә алдынгылар рәтендә менә бу күрсәтә нәкъ менә җитәкчелекнең көрәшкә игътибары булуның бер үрнәге. Әйтик анда Азат Нурмөхәмәтов, Илдус Зарипов дигән шундый җитәкчеләр эшләү һәм көрәшчеләргә әле бит ул ярышларда гына катнаштыру түгел, аларга эш урыннары булдыру, яшәү шартлары тудыру. Менә шул күздә тотылырга тиеш. Димәк, инде бүгенге көндә шәһәребез дә зур үсештә дип әйтеп Бик зур була. үсештә. Оннан соң мин бер мәгълүматкә тап булган идем. Кайсы бер көрәшчеләр бер атна эчендә үзләренең авырлыкларын 10 килограммга кадәр киметә алалар дип. Бу дөреслеккә туры киләме? Килә. Менә безнең Ринас Калимуллин дигән егетебез бар. Ул әллә ничә тапкыр дөнья чемпионнары булды. 2 төр буенча, билбау көрәше буенча һәм шул вакытта көрәш буенча әле ниндидер чит илләргә барып та көрәшеп, ниндидер милли төрләр буенча җиңүләр яулап кайтты, бердән-бер көрәшче. Ул менә бүгенге көндә көрәш формасы буенча идеаль көрәшче. Аның хәтта тестлары да узганы бар. Вес ягыннан да, дип әйтик, үлчәү берәмлеге ягыннан да, подкожный жир дип әйтик. Алар буенча да иң идеаль спортчы бүгенге көндә төс кыяфәте буенча Ринас Калимуллин. Менә ондыйлар тагын бармысың? Бүгенге көндә менә көрәш үрнәген дип әйтерлек, көрәшче үрнәге дип әйтерлек, ул Булат Мусин әйтергә кирәк. Ул һәр вакытта менә көрәшченчек эшләргә тиеш. Ул бөтен мөмкинлекләрне тудыра, нәкъ менә интернет ягыннан булмасын, реклама ягыннан булмасын, шул ук вакытта төс кыяфәттә бер дигән жалт иткән егет. Менә шундый формадагы егетләр бик күп. Илдар Хамитов дип әйтик, Шаллыдан, шулай ук бер дигән формадагы көрәшче. Кичкенәрәк үлчәү берәмлекләрендә дә бар инде әлбәттә бәхәсле моментлар була. Теге нишәп зур үлчәүне кертмисез дә, кичкенә үлчәүне кертмисез дигән моментлар безнең битендә татар халкы көчле батырлардан торган дип тәсиллиләр. Кайбер үлчәү берәмлекләрендә бетерделәр. Ләкин 60 килограммлы көрәшче без әгәр дә татар халкы дип әйтсәк, татар халкы җиргән атта 160 килолы, 100 килограммлы кешеләрне күтәреп җиргә атлар булдыра алмагандыр. Шуңа күрә көрәшчеләр 60-70 килограммда булганнар гадәттә дип әйтергә кирәк. Нәкъ менә татар көрәшенә кагылганда. Шуңа күрә без тарихны теге читләшәбез икән, без көрәшебезне дә бетерәбез. Менә интернетта популяр дип әйтеп үттегез Булат Мусинны. Димәк, инде бүгенге көндә безнең көрәшчеләребез дә үзләренең дәрәҗәсен күрсәтеп, инде популярлык казана башлады дип әйтеп була. Популярлык Әкренләп. Казана алар, менә әйтәм, санаулы гына кешеләр. Санаулы гына кешеләр. Без хәтта ки интернетта иң популяр
эш алып барган кешеләрне манзара проектында да бүләкләп узабыз. Әйтик, тамашачы мәхәббәте дигән номинациядә Ринас Калимуллин һәм Булат Мусин җиңде. Кайбер көрәшчеләр менә үзләренә игътибар итмиләр, нәкъ менә шушы социаль яктан Эш алып барылмый. эш алып барылмый гомумән көрәшчеләр тарафыннан. Сез, без яисә Мөхәммәд Әмин генә алып барып көрәшне үстерәбез дип кычкыра алмый. Шуңа күрә мин һәр вакытта да әйттем һәм әйтеп киләм, әгәр дә сез бүгенге көндә көрәшчеләр зур акчалар алып, көрәшәсегез килсә, игътибар теләк итәсез икән, үзегезгә дә вложение дип әйтик, үзегезгә үзегез шулай ук ниндидер тәхмин итү мөмкинлекләре тудырырга тиеш. Бу иң беренче чиратта инде без әлеге дә баягы әйткән пиар. Менә бу манзара проекты хакында аерым сөйләшеп үтсәк, бу бит инде чагыштырмача яңа проект. Һәм ул шоу форматында үтә. Менә бу яңалыкны тамашачылар шул ук вакытта көрәшчеләр ничек кабул итте? Манзара ул ничек дип уйланган иде иң элек, без аны Хәлил Хәмитович Шәйхүддинов безнең беренче урынбасары спорт министрлыгының Татарстан Республикасында, аның белән безнең асыл фикернең асылы нәрсәдә иде. Без шушы манзара форматында, ул безнең коммерция турниры булгачтан, без көрәшчеләрне чакырып, аларны яисә федерациялар белән берлектә, менә бу яктан оештырып була, яисә бу яктан оештырып була, көрәшчеләрне менә бу рәвештә көрәштерергә була, кием үзенчәлекләрне үзгәртергә була дигән, ягъни официаль ярышларга кагылышлы булмаган, рәсми ярышларга кагылышлы булмаган бер майданчык рәвешендә күз алдына китергән идек. Ләкин бөтенесе дә кызганычка каршы аны аңлап бетермәде. Нәкъ менә федерация тарафыннан дип әйтик инде. Шуңа күрә без һаман аерым бер утрау булып калдык һәм бүгенге көндә үз юнәлешебезне алып барабыз. Кирәк икән формабызны үзгәртәбез, кирәк икән алымнарыбызны үзгәртәбез. Монда инде көрәш тәртибен. Шуңа күрә манзараның үсеше яхшы. Мин үзем яхшы бәялим, ләкин әлбәттә инде үстерергә кирәк һәр вакытта да көрәшчеләрне тарту. Моның асыл нәрсәдә булды, шулай ук коммерция гына без ягъни билетлар сатабыз да, егетләрне чакырабыз да, егетләргә шуннан спонсорлык акчалары таба алабыз дигән максат күз алдына китерелгән иде. Кабул итү көрәшчеләр бик яхшы кабул иттеләр. Бүгенге көндә менә әйтик, без аны инде 2гә бүлеп уздырырга тырышабыз. Берсе кыш башында ягъни әле көрәшчеләр менә рәсми ярышлар безнең декабрьларда бетә. Гыйнвар аенда инде менә яңа бер аларга баскыч үзләрен тикшереп карарга һәм шулай ук башка турнирларга әзерлеген чамаларга. Җәй көне шулай ук инде менә август тирәсендә оештырабыз. Инде бөтен ярышлар тәмамлаганнан соң иң көчле батырларны сайлап алабыз. Теге брендтекләп, кем килә, теләгән кешене чакыра алмыйбыз. Әлбәттә инде үпкәләүчеләр дә бар. Әгәр дә без иң элитный көрәшчеләрне чыгарга телибез икән, без инде аннан-моннан гына җыеп, сан булсын өчен уздырмыйбыз. Менә бу безнең үзебезгә күрә инде бер уңай якка адым дип саныйбыз. Шулай да менә әлеге проект көрәшкә карата игътибарны арттырды дип әйтеп буламы? Төп мәсьәлә бит инде барбер көрәшне популяр итү. Әлбәттә, менә бүгенге көндә көрәшчеләр дөньясында манзаралы нәрсә дип сорасагыз, нинди генә көрәшче булмасын, нинди генә тамашачы булмасын, ул җавап бирәчәк. Бүгенге көндә бу рәхәтләнеп карый торган шоу, тамаша, җыры да бар, шул ук вакытта көрәше дә бар. Ул яктан яхшы көрәш үсешенә нәрсә белән без юл күрсәттек дип әйтик. Шулай ук менә безнең кысаларда алымнарны үзгәртәләр. Рәсми ярышларда куллана башлыйлар әкрен генә. Без бит майданчык, иркен майданчык дип әйтик. Нәрсә телибез, шуны эшли алабыз, ләкин шулай да без теге традицияләрдән күчмибез. Шулай ук киемнәрне үзгәрттек. Әгәр дә тарихка күз салсак, көрәшчеләр ниндидер философия булырга тиеш бит инде, аутентичность дип әйтик. Миңа калса, сугышчыларыбыз да, татар сугышчылары да кызыллы, яшелле киемнәр киеп җирмәгәннәрдер дип уйлыйм. Сугыш кырында әллә каян светофор күренеп тормас өчен. Кара киемдә булганнар гадәттә, кайсылары ак киемдә булган чүлдә. Шуңа күрә ул детальләргә да игътибар итәргә тырышабыз. Менә шундый үсешкә адым ясыйбыз. Калган дөнья күрсәтер. Айдар әфәнде, шушы урында тагын бер сюжетка тукталып үтик әле. Безнең хәбәрчебез быелы Сабан туй батырлары белән аралашты. Бергәләп аларның хис кичерешләрен тыңлап үтик әле. Игътибар экранга. Сабантуй уеннары арасында төп игътибарны көрәшкә бирү урынлы булыр. Хәзер көрәш Сабантуй ярышы форматында гына түгел, аерым турнир сыйфатында да узып, яңа баскычларга менде. Класста Дусмалы бар, аны семьясы бөтен көрәшче нәселләре. Ул мине китте дә, менә шуннан китте. Көрәш. Имерше көрәш ул безгә көч бирә. Анары икесенә дуслык һәм тәрбия. Менә шул тәрбияне бездә балаларга биргә тырышабыз.
Илшат Акыш күлендә узган быелгы сабан туйда батыр калып, машинада аткан. Шушы җиңү хакында да сораштык. 2 ел подряд Орсинде Сабантуй, хәзер Сибур, үткәрә зур Сабантуй. Анда эшләүчеләр генә көрәш ала. Мине тыгыны көтмәделәр, стаж җитмәс. Буны көттеләр. Сразу әйттеләр, бүләктәр зур була дип. 2 ай әзерләндем, тренировкасы чыкмышы. Отасы килде инде менә. Имерше начальстволар попросить диша, давай утырга кирәк дип, әзерлән давай дип. Шуңа күрә әзерләнеп, мин кеше беренче алдым һәм автомобиль гранты бирделәр. Илшаттың көрәштәше дә лайыклы. Спорт дөньясы өчен Дамир Радиатуллин исеме яхшы таныш. Шунысы сөенечле. Яшь буын көрәшчеләре дә эзләренә бастырып килә. Мин спорт белән инде күптән мавыккан инде. Булай һәрбер спортта катнашып торган, мәктәп вакытында теге айҗан итеп көрәш белән генә шөгыльләнмәдем. Нинди спорт төре бар, шул бөтен спорт төрендә катнашып йөрдем инде. Булай шул балачакларда сабан туйга әти көрәштерә иде инде. Булай әйбәтләп инде профессиональ рәвештә шул 12нче елда мәктәпне укып бетергәч, кайга авиация университетына Казаннан кірдім дә, шуннан Акбарска ди башладым инде. Булат Казан сабан туйында төп батыр исемен алуны үзенә максат итеп куйган. Һәм ирешкән дә. Ул да быелгы сабан туйның абсолют батыры. Җиңүче булыр өчен ни кирәк? Бөтенесе дә кирәк. Бу кешесенә карап берсенә әйткәндә, кемдер, например, спортзалга килгәндә дә аны развивать итәргә кирәк инде. Һәрбер кешене килгәндә үк идеально була алмый берничек тә. Шуның өчен шушы моментлар тренердан тора инде. Түземлек, дисциплина, шул уже үзеңнән тора инде. Менә бит алар безнең батырларыбыз нинди. Менә әкренләп сабан туйлар үтеп бара. Менә оннан соң көрәшчеләребез ни эшли? Көрәшчеләребез безнең әлбәттә ял итә. Бер ара. Яңа көч туплый торганнардыр. Әлбәттә, көч туплыйлар, гел шөгыльләнеп кенә тору, шулай ук организмны яйгалып термичә ул авыр күренеш. Ул булай гына 2-3 минут кебек. Аның өчен җиңү өчен айлар, еллар көрәшергә кирәк. Мен шуны гына әйтә алам. Айдар әфәнде, ни кызганыч, шуның белән безнең тапшырыбыз үзенең ахырына да якынлашып килә. Сезгә барлык эшләрегездә дә зурдан-зур уңышлар телибез. Милли көрәшебез үссен, яңа үрләр яуласын дигән теләктә калабыз. Сау булашабыз. Сау булыгыз, Гөлүсә, сау булыгыз, тамашачылар. Сез Татарстан 24 каналында мәдәни агарту тапшыруын карадыгыз. Барыгызга да исәнлек, саулык теләп, мин Гөлүсә Сыңгатуллина сезнең белән сау булашам. Очрашуларга кадәр.